Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Дүртінші күн туташ қар яуа, коммуналшылар күшейтілген режимда эшлиләр. Машинасыз кола язган, автосалон хезмәткәренең уяулыгы һәм полициянең оператив эшчәнлеге мошенниклык очрагыннан коткарган. Үзебездә җитештерелгән Түбән Камада яңа электромобильне киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим иттеләр. Уртак тырышлык Түбән Кама укучылары солдатларга ярдәм итәләр. Истәлекләре белән уртаклашты. Ел дәвамында айга 2 мәртәбә әлеге очрашулар булачак. Түбән Камалар шәһәрнең беренче төзүчесе белән очраштылар. Дүртенче көн туташ кар яуа, коммуналчылар күчәйтелгән режимда эшлиләр. Көн сайын шәһәрне 83 махсус берәмлек техника чистартырга чыга. Шуларның 40-ы үзәк, 11-е квартал эчендәге, 32-се йорт яны территорияларын җыештыруга җәлеп ителә. Күпләү яуган явым-төшем белән ничек көрәшәләр, хәбәрчебез күреп кайтты. Унга карасаң да, сулга борылсаң да кар, әйтерсеңлә танылган җырдагы сүзләр урамдагы күренешне тасвирлый. Коммуналчылар тәүлек әйләнәсе эшлиләр. Тик шәһәр юлларын бер туктаусыз явып торган кардан арындыру җиңелләрдән түгел. Бүген уртак өмәгә Кайманов урамындагы 11-нче йортта яшәүчеләр чыга. У нас команда УХ работает. Күршеләр арасында синеке, минеке төшенчәсе юк. Әйләнә тирәне бергәләп җыештыралар. Мондый ярдәмчеләр булганда бернинди бураннар да куркыныч түгел ди урам себерүчеләр. Көн сайын шәһәрне кардан чистартуга 83 берәмлек махсус техника һәм 500-дан артык кеше чыга. Тик аларның эшләренә юл кырыенда калдырып киткән машиналар комачаулый. Беренче карашка менә шундый олы кар көрте бар. Тик чистарта башласаң, монда машина күрергә була. Алдагы көннәрдә дә эш аз булмаячак, шимбә һәм якшәмбе кар явачак дип фаразлый синоптиклар. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, Максим Липин, НТР яңгырлары. Түбән Кама пенсионеры алданып, чак кына машинасыз кала язган. Автосалон хезмәткәренең уяулыгы һәм полициянең оператив эшчәнлеге ярдәмендә Түбән Камада мошенниклык очрагы фаш ителә. 68 яшьлек пенсионер үзен төрле ведомство хезмәткәрләре итеп таныштыручы кара мәкерләргә алданып, 2 миллион сумлык автомобиленнән мәхрүм кала язган. Эчке эшләр министрлыгы мәгълүматлары буенча, мошенниклар иратны машинасын сатарга һәм акчаны хәвефсез счетка күчерергә ышандырганнар. Әмма автосалон хезмәткәре шикләнеп полициягә хәбәр иткән. Хукук сакчылары операция оештырганнар, аның барышында машина хуҗасына хәлне аңлатып, акчаны кара мәкерләргә тапшырмыйча калдырганнар. Хәзер мошенниклык схемасында катнашучыларны эзләү бара. Татарстанда җитештерелгән яңа электромобильне Түбән Камада киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим иттеләр. Беренчеләрдән булып машинаны Түбән Кама мэры Радмир Биләев һәм Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин сынап карадылар. Атом инде сериялы җитештерелә. Хәзер 50 электромобиль чыгарылган. Түбән Кама мэры билгеләп үткәнчә тиздән бу автомобильләр шәһәр юлларында күренә башлаячак. Җитештерүче вәгъдә итүенчә, машина 8 минут эчендә 100 км ераклыкка җитәрлек зарядка җыя. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Түбән Каманың легендар шәхесе Татьяна Наговицына турында шулай диләр. Аның мактаулы исемнәре, ирешкән дәрәҗәләре бихисап. Ул шәһәрнең беренче төзүчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, хезмәт ветераны. Үзәк китапханәдә аның белән иҗади очрашу узды. Мөхтәрәм Түбән Камалы яшь буынга үзенең тормыш тәҗрибәсе һәм шәһәрнең үсеш тарихына кагылышлы кызыклы вакыйгалары турында сөйләде. Работать, работать, работать. И учиться столько, сколько нужно для того, чтобы двигаться вперед.
Татьяна Наговицына бу сүзләрне тормыш девизы итеп алган, хәзер яшьләргә дә шуны киңәш итә. Хезмәт ветераны әйтүенчә, белемгә шик юк, һәр вакыт укырга кирәк. Нәкъ менә гыйлем якты киләчәккә юл ача. Наш город особенный. Безнең шәһәр үзенчәлекле, биредә яшәүче кешеләр дә үзенчәлекле. Бигрәк тә беренче төзүчеләр. Алар бөтенләй яшәү урыны булмаган җирне үзләштерә башлаганнар. Яшьләрнең бурычы буларның барысында белү һәм шәһәрне без яраткан кебек ярату ди хезмәт ветераны. Татьяна Наговицына 1971 елда Түбән Камага күченеп килә. Ул вакытта шәһәр кечкенә микрорайон зурлыгында булган дип искә ала хезмәт ветераны. Яшь кыз газетага эшкә урнаша, аннары күп еллар политехника көллиятендә укыта. Социаль мәдәни мәсьәләләр буенча администрация башлыгы урынбасары була. Бүген ул Түбән Кама районы ветераннар советы рәисе урынбасары вазифасын үти. Иҗади очрашу бу безнең шәһәр проект кысаларында үткәрелә. Аның оештыручысы Үзәк китапханә. Ел дәвамында айга 2 мәртәбә әлеге очрашулар булачак. Берсе аның беренче төзүчеләр белән булса, икенчесе инде әлбәттә бүгенге көндә беренче төзүчеләрнең эшен дәвам итүче группалар, төркемнәр белән булачак әлеге очрашулар. Үткәннең белмәгәннең киләчәге юк диләр. Шушы бабаларыбызның әйтеменә таянып, без инде әлеге проектны кузгатып җибәрдек, чөнки һәр кем, һәр Түбән Камалы үзенең беренче төзүчеләрен белсен иде дигән теләктә һәм максатта торабыз. Бу проект Түбән Каманың юбилеена багышланган. Быел шәһәр үзенең 60 еллыгын билгеләп үтәчәк. Альбина Вәлиева, Алмаз Кашаев, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Түбән Кама укучылары солдатларга ярдәм итәләр. Балалар гади материаллардан алгы сызыкка кирәкле әйберләр ясыйлар. Исән калу беләзекләр үрәләр, коры душ җыелмалары җыялар һәм солдатларга хатлар язалар. Бу иҗат кына түгел, уртак эшкә аңгы рәвештә өлеш кертү ди игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары. Алар мәгариф учреждениеларында осталык дәресләрен даими үткәрәләр. Балалар меңләгән исән калу беләзекләре, коры душ җыелмалары һәм хәтта пилотсыз очу аппаратлары өчен запас частьлар әзерлиләр. Түбән Кама коррекция мәктәбе укучылары игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлар хәрәкәтенә кушылдылар. Бүген Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан гуманитар ярдәм җыю пунктына 18-нче коррекция мәктәбенең 6-нчы А сыйныф укучылары килде. Волонтерлар җитәкчелегендә балалар беренче тапкыр үз куллары белән коры душ ясадылар. Бу алгы сызыктагы сугышчылар өчен алыштыргысыз әйбер. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, 18-нче коррекция мәктәбе белән хезмәттәшлек күптәннән җайга салынган. Хәзер 6-нчы сыйныф укучыларының уртак эшкә үз өлешләрен кертү чираты җиткән. Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан гуманитар ярдәм җыю пунктында күп кырлы ярдәм күрсәтелә. Азык-төлектән алып көнкүреш техникасына кадәр барысы да кулланыш таба. Пункт көн сайын иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр эшли. Фронтта безнең ярдәмне көтәләр ди волонтерлар. Сугышчылар туган яктан килгән һәр посылкага шат, зур эшкә кушылыгыз. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле яллар сезгә.